Яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәт ярминкәсе эш урыннарын тәкъдим итте. Төбәк иҗтимагый оешмасының зона семинары узды. Спортчылар көч сынаша. Яңалыкларыбызны кайгылы хәбәрдән башлыйбыз. 30 ноябрьдә 18 сәгать 10 минутта Чаллы Зәй Әлмәт автомобиль юлында үлем белән тәмамланган авария булган. Беренчел мәгълүматларга караганда, КАМАЗ автомобиле йөртүчесе маневрның куркынычсызлыгына инанмыйча, машинаның йөрү өлешенең киңлеген һәм транспорт чарасының габаритын исәпкә алмыйча, каршы як полоса буенча хәрәкәт итүче Kia автомобиленә каршылык тудыра. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә Kia автомобиленең 64 яшьлек машина йөртүчесе һәм аның 47 яшьлек пассажиры алган җәрәхәтләрдән шунда ук һәлак була. Bir yıl элек, 2021 елның 23 ноябрендә Әлмәт районы ветераннар советы рәисе, социологик фәннәр кандидаты Василий Иванович Самойловның йөрәге тибүдән туктады. Кичә аның якыннары, дуслары иске Әлмәт мәдәният йортында аны искә алу кичәсенә җыелды. Озак еллар район башлыгы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары булып эшләгән Василий Ивановичны районыбызда белмәгәннәр сирәктер. Һәр килгән, һәр кеше сәхнәдән оның белән бәйле яхшы хатирәләр генә искә төшерде. Василий Иванович, конечно, рано ушел от нас, но его дела, которые он совершал на этой земле, не дают нам забыть его имя. Многие его запомнили как самого лучшего друга, хорошего помощника в жизни, подскажет, поможет. Я помню первый день, когда познакомился с Василием Ивановичем, это были еще студенческие годы, начало 2000-х годов. И вот этот вот его напор, с которым он мог решать проблемы, это, конечно, меня, помню, тогда очень сильно поразило, то, что вообще в целом, вроде бы чиновник, но с такой человечностью подходит к решению вопросов и задач для, в тот момент, студенческого сообщества. Чыгарылышның төп темаларына бүген Нефтче мәдәният сарайында эш урыннары ярминкәсе узды. Ул әлмәтлеләрне эшле итү максатыннан үткәрелде. 11 компания эш урыннарын тәкъдим иткән үзенчәлекле ярминкәдә республиканың көньяк көнчыгышыннан да эшсезләр катнашты. Лениногорск, Бөгелмә, Ознакай һәм Әлмәтнең эш эзләүче халкы оборонны сәнәгать комплексы предприятиеләре, калабызның зур масштаблы җитештерү, җәмәгать туклану, урта һәм кече бизнес, хезмәт күрсәтү өлкәсендәге вакансияләр белән таныша алды. В основном это у нас здесь рабочие профессии, это слесари, инженеры. Биредә күпчелек эшче һөнәрләр, слесарьлар, инженерлар, шулай ук сатучылар, СММ менеджерлар, фрезерлар, нигездә оборонны сәнәгать предприятиеләренә юнәлгән. Изолировщики, фрезеровщики, в основном направлены на оборонно-промышленные предприятия. Эшкә урнашырга теләүчеләр индивидуаль рәвештә собеседование әңгәмә узды. Элеккеге халыкны эш белән тәэмин итү үзәге хәзер Работа России кадрлар хезмәте дип аталуын без инде әйтеп үткән идек. Урын күбрәк булу сәбәпле бүгенге ярминкә Мәдәният сараенда узды да. Данное мероприятие также приурочено к тому, чтобы привлечь подрастающих. Чара шулай ук үсеп килүче буын студентларны да алга таба эшкә урнаштыру, социальләшү, киләчәк вазифаларда эшләүгә җәлеп итүне максат итә. Биредә Әлмәтнең югары һәм урта уку йортлары бар. Кайсы студентлар вакытлыча, кайсылары бөтенләйгә урнашырга тели. Колледжи, институты, все желающие студенты, которые хотят найти временную работу или постоянную работу. Ознакайда Сады Заками, Кама аръягы бакчалары төбәк иҗтимагый оешмасының зона семинары узды. Чарада Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев, муниципаль район башлыгы урынбасары Роза Галеева, Сады Заками региональ иҗтимагый оешма җитәкчесе Дмитрий Волков, Татарстан Республикасы Көньяк көнчыгыш бүлеге бакчачылар союзы җитәкчесе Ринат Гыйльфанов катнашты. Очрашуга республиканың 10 районыннан бакчачылык ширкәте рәисләре җыйналды. Чарада шулай ук экология, янгын куркынычсызлыгы, урманчылык, эчке эшләр бүлегеннән вәкилләр катнашты. Сораулар күп, иң кызыксындырганы электр, су үткәрү, юллар төзеклеге, видео күзәтүләр булдыру. Дорога проходит через садовое товарищество, и все-таки они умудряются из-под снега находить, доставать и тащут. Когда это кончится? Поэтому пора бы, наверное, этот закон по приему металлолома от населения закончить, остановить его на какое-то время, лет хотя бы на 10. Бакчачыларның сорау гозерләрен тыңлап җитәкчеләр җавап бирде. Алга таба очрашу җанлы әңгәмәгә үрелде. Һәркем үзен кызыксындырган сорауларны бирә алды.
Бакчачылык бүгенге көнне аның хуҗаларына җиләк җимешен дә бирә. Малларны хезмәт итәргә өйрәтә. Һәм әйтергә кирәк, шунда ял итеп тә була. Һәм кешенең сәламәтлегенә дә күп мәсьәләләргә бик уңай тәэсир итә. Бакчачылыкка бүгенге көнне кабул ителгән законнар Россия Федерациясендә дә, үзебезнең Татарстан Республикасында да кабул ителгән законнар алар мөмкинлек бирәләр. Катнашучылар фикеренчә, мондый очрашулар даими рәвештә уздырылып торырга тиеш. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Россия халыкларының мәдәни мирасы елы кысаларында 62-нче балалар бакчасында мәктәп һәм мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре тәрбиячеләре өчен төбәк конференциясе узды. Очрашуда катнашучылар ике төрле мәгарифтә эшләүнең инновацион формалары буенча фикер алыштылар. Тулырак алдагы сюжетта. Ике 2022 ел кысаларында бөтен ил буенча халык мәдәниятен өйрәнүгә һәм үстерүгә юнәлдерелгән төрле чаралар үткәрелде. Түбән Мактама балалар бакчасына республикабызның күрше төбәкләреннән килгән кунакларына балалар бакчасының тәрбиячеләренең һәм тәрбияләнүчеләренең казанышларын әйтеп узды. Без республика кысаларында узган на реализация проектов конкурсында катнашып 500 мең грантка лаек булдык. Бүгенге узасы безнең балалар бакчасындагы конференция шушы грант без алган грант бүләгенә йомгаклау этабы булып тора. Биредә тәрбияләнүче балалар ике телдә сөйләшә. Җырлар җырлый, шигырьләр укый, үзара иркен аралаша. Педагоглар ата-аналар коллективы белән берлектә шундый уңышларга иреште. Фәнни тикшеренүләргә караганда ике тел белүче сабыйлар иҗади яктан күбрәк үсеш кичерә. Моннан тыш аларның яңа мәгълүматны яхшырак үзләштерүе һәм тапкыррак булуы күзәтелә. Билингвальное образование, начиная с дошкольного. Ике телле белем мәктәпкә кадәр үк алдынгы позицияләрне били. Һәм без кече яшьтәге балаларны мәктәпкә кергә әзерләргә тиеш. Детей с младшего дошкольного возраста. Илебезнең мәдәни тормышы бу елда күп үзгәрешләр кичерде. Илебез тарихына, милли мәдәнияткә, югалган традицияләргә кызыксыну артты. Шуңа күрә республикабызның мәдәни мирасын популярлаштыру дәвам итәчәк. Әлмәт укучылары спорт ориентлашуында көч сынаштылар. Катнашучылар карамагында бөтен шәһәр паркы булды. Ярышларның барышын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Спорт ориентлашуы үзенчәлекле спорт түрі. Яңа кешеләр аның спецификасына, кагыйдәләренә һәм бурычларына һәрвакыт шунда ук кирип китә алмый. Беренче карашка олгады кебек, тикшерү пунктларын табу һәм дөрес билгеләү. По местности стоят контрольные пункты, и надо их собирать, отметки надо делать, иногда на бланках, иногда на картах. Һәр ориентация спортчысы бик яхшы физик формада булырга, топографик фикерләүгә ия булырга, компасны белергә һәм билгесез җирдә дөрес юл сайлау өчен картаны укырга тиеш. Ихтыяр өчен дә зур үзгәрешләр кертә, чөнки старттан соң спортчы табигать белән бер үзе кала. Они вот выезжали в поля, занимались ориентацией вообще на местности, в лесу тоже. Параллельно у них еще идет подготовка к лыжам. В Челны вот у меня дочка ездила, они там в лагере на лыжах ходили по лесу. То есть полное общее развитие идет, и нужно и мозги включать тоже. Бөтен дистанцияны узганнан соң катнашучы финишка йөгерә. Ул шулай ук картада билгеләп үтелгән. Җиңүче дистанцияны узуның иң яхшы вакыты һәм дөрестлеге белән билгеләнә. Татарстанда 2000-гә, Әлмәттә 100-гә якын спортчы бар. Атна саен алар шәһәрнең төрле мәйданчыкларында шөгыльләнәләр. Һәм бу инде үз нәтиҗәләрен бирә. Милана Васюткина яшенә карамастан инде чемпион титулын яуларга өлгергән. Спортның бу төрендә 9 яшендә килгән һәм инде 2 ел шөгыльләнә. Милена бу спорт бик файдалы ди. Чтобы уметь читать карты, например, если заблудился в лесу, тоже, чтобы не потеряться. Оля Байрамалова, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәтнең Спутник хоккей командасы Сибир буйлап сәяхәтен дәвам итте. Кичә Новосибирскта безнең спортчылар Сибирские снайперы белән очрашты. Матч барышында безнең хоккейчыларның актив гамәлләрен бик тиз нәтиҗә бирә. Уенның 6-нчы минутында исәпне Ярослав Арефьев ача. Икенче алканың авторы Рияз Галиев була. Себерлеләр дә яхшы уйный һәм баш арбитр билгеләгән штраф аргылышын тормышка ашырып 1-2 исәбен урнаштыра. 3-нче 20 минутлык казагында Әлмәт хоккейчылары алкасы уенның барышын үзгәртә һәм хуҗаларны өстен булу мөмкинлегеннән мәхрүм итә. Снайперлар капкасына кергән тагын бер алка 1-4 исәбе белән безнең хоккейчыларга җиңү китерә. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.